Бәйрәм чаралары Мөслимнең хезмәткә Дом скверында дәвам итте. Тантаналы чарада район башлыгы Рамил Муллин да катнашты. Һәр җирлекнең үзенең йолдызлары була, һәр җирлекнең үзенең уңган җегетләре була, кызлары була. Шуннан да җирлекне кеше бизи, җирлекне хезмәт бизи, җирлекне шушы җегетләрнең асыллары бизидер. Җирлегебез үсешенә үзеннән өлеш керткән матур эш гамәлләре белән танылган райондашларыбызның фотолары бу көнне хезмәткә Дон аллеясында урын алды. Менә бүген хезмәт стелласы ачыла. Монда алдынгылар урнаштырылган. Бөтенесе дә хезмәт яратучылар, бөтенесе дә кешелекле кешеләр. Аллаһы Тәгалә барыгызга да исәнлек бирсен, сәламәтлек бирсен, исән булыгыз. Алдагы көннәрегездә дә исән сау эшләгез. Горурлык хисләре, шатлану хисләре. Үзебезнең хезмәтне шушындай итеп хөрмәтләгәннәр өчен чын күңелдән рәхмәт хисләре уянды. Һәм хезмәттә тагын да бу җаваплылык өстендә әлбәттә. Хезмәткә Дон аллеясының яңа хуҗалары итеп район мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Ләйлә Харисова, Туганъяк агрофирмасы механизаторы Евгений Утяганов, газ участогы слесары Радик Абдылхаков, ел укучысы 2020 титулына ия булган Мөслим лицей укучысы Кирилл Абдреев, Мөслим үзәк хастаханәсенең өлкән шәфкать туташы Рәзилә Хәбибуллина, шәхси эшмәкәр Илгиз Зиннуров, Тойгөл авылы китапханәчесе Нурия Бәхтигәрәева, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов, Мөслим авылы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгизә Акмалова, спорт мәктәбе укытучысы кул көрәше буенча тренер Ларис Бариев игълан ителде. Горурлык хисе кичердем. Инде үземнең минем бәләкәй хезмәтемне күрә белгәннәр икән, район җитәкчелеге дә һәм үзебезнең инде халыкта инде горур моның өчен һәм бик шат. Яшәгән җирлегебезнең киләчәге өчен янып көеп йөрүче, Мөслимебезнең үсешенә үзеннән өлеш керткән әлеге райондашларыбыз Мөслимнең хөрмәткә лаек гражданнары. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.